Бүгін жұмға 13 март эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион студиясында сізні мен Райля Ғалявин сәлемлейм. Исәмісіз біздің бүгінгі шығарылышта. Соба хостаханасында тоғын бір яңалық. Бізде республикада бірінші болып, күшмә паллиатив медицина ярдәме күрсәту кабинеты ашылды. Біздің күндәлік тұрмышыбызда бик әһәмиятле урынны алып торучы һөнәр ияләре, коммуналь тармак хезмәткәрләре бу якшәмбедә бәйрәмнәрен билгелиләр. Емлі Соба яр буенда зур дәрәҗәдәге спорт чарасы үтте. Кышкы триатлон буенча Россия кубогында собалар да сынатмады. Хәзер барсы турында да тулырак. 11 март көнне Соба үзәк хостаханасында авыл районнарында беренче булып күчмә паллиатив медицина ярдәме күрсәтү кабинеты ачылды. Чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова, Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев, Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм бу эшне башлап йөрүче Анжела Вавилова исемендәге фонд идарәсе рәисе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Владимир Вавилов катнашты. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Паллиатив ярдәм ул тулысынча терелтеп булмаган авыруларның хәлен вакытлыча җиңеләйтү кабинетны булдыру инициативасы Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Владимир Вавиловныкы. Безнең районда бу ярдәмгә 100дән артык кеше мохтаҗ. Алар арасында яман шиш, инсульт, инфаркт кичергән авырулар бар. Лечение – это устранение боли, продолжение жизни, насколько это возможно. Эти пациенты нуждаются в обработке пролежней, стом, в обезболивании. Вот для этого, для того, чтобы вот в Татарстане обхватить вообще всех больных, этих, которые нуждаются, а в Татарстане только онкобольных порядка 6,5 тысяч, только онкобольных по всему Татарстану, то было принято решение о том, чтобы открывать в муниципальных районах кабинеты паллиативной выездной службы. И для этого вот мы, как все-таки основоположники развития тоже хосписного движения в Татарстане, потому что мы открыли первый хоспис, построили и работаем, уже оказываем помощь на протяжении 10 лет уже почти что доходит. И вот нами было принято решение. Для этого мы, как фонд, как мы учредитель хосписа, мы написали президентский грант и софинансируем, то есть фонд Анжелы Вавиловой, фонд президентских грантов выделили деньги. И вот мы разработали концепцию открытия этих кабинетов, подписали соглашение с главврачом, например, Сабинской ЦРБ Маратом Рафаиловичем, и обустроили нам, мы только сказали одно, нам нужно первое, это помещение для склада, для кабинета, обустройство, обучение бригады, которые будут работать, выезжать. Авыруларга бер табиб шәфкать туташы ярдәм күрсәтәчәк. Алар кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителгән. Иләргә йөрү өчен махсус машина да бирелгән. Менә бу кислородлы концентраторның берсе 500 мең сум тора. Үпкәләрне чистарту, хирургиядә кулланыла торган суырткыч һәм башка төрле җайланмалар да бар. Бу кабинет Россия Федерациясе гранты нигезендә тормышка ашырыла. Минем зур хыялым ди улы йөрәкле хәйрияше Владимир Вавилов. Вот моя мечта, честно говоря, весь Татарстан обхватить такими кабинетами. Ну, на это, конечно, нужны финансы, в первую очередь, потому что и нужно коллектив, кто будет в этом работать, чтобы у них внутри зажглось это вот фанаты своего дела. А для этого что надо? Первое, обустроить кабинет так, что людям было приятно работать. Заинтересованность, вторая. В-третьих, чтобы они не думали, где сегодня взять там бумагу напечатать, где взять там упаковку таблеток, где взять катетер поставить, чтобы все у них было. Вот тогда люди загораются именно душой, загораются сердцем, свой профессионализм включает. А концовка, вот результат всего этого, пациенты, которые нуждаются в паллиативной помощи, они ее получают на дому. Моңарчы табиб фтизиатр вазифасын башкарган Рамиля Идиатуллина хезмәт юлын бу юнәлештә дәвам итәчәк. Пациентлар гади түгел, бу эшкә чын күңелдән бирелгәнлек, рухи әзерлек тә кирәк. Яшь табибә мин барысында ныклап уйлаганнан соң гына алындым ди. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының паллиатив ярдәм күрсәтү бүлегенең штаттан тыш баш белгече Илсур Шаймарданов мондый кабинетлар зур шәһәрләрдә эшли. Район җирендә ачылуы зур яңалык дип ассызыклады. Паллиатив ярдәм
көрсету ол плановый еш. Плановый еш, ол әрбір аурулар шушы кабинетте учетта болған шырақта, әрбір ауруларны ширатлап, бүгінгі күнде бірінші шираттағы кішілерін ертегіге, может быть, екінші шираттағылар, бір атнадан анда көп мүдір көте алғанларына, андай ердем үйлеріне келешек. Ярты вақытын бұл кабинетте эшлесе, ярты вақытын үйлерге шығып, ауруларның караватында, болмаса ауруларның өзлерінің үйлерінде ердем көрсету ұйыштырылған болырға тиіш. Олар тәулік әйлен әсірі ішләмей бет, Тәулік іш вақыты бар. Бүгін күнде ол барла сөз тәулік әйлен түрінде түгіл. Іш вақытында 8-ден 4-ке қатлы. Çünkü зур шәһәрләрдә ол паллиатив ярдәм күрсәтү тәүлек дәверендә эшләнә торган эш. Но 100 кешегә план буенча эшләнгәндә бу ярдәмне яхшы итеп, матур итеп шушы эш вакытында оештырырга мөмкин. Безнең Россия Федерациясының министрлыгы приказында әйтелгән, ул бу кабинетлар ачылырга тиеш 100 мең кеше булган торакларда, районнарда, шундай районнарда. Саба районы андый зур район түгел, шуңай булуга карамастан, шушы благотворительный фонд Владимир Владимировичның тырышлыгы белән без шушы үрнәк итеп, шушындай зур булмаган районнарда, шушы районнан үрнәк итеп ачу турында албара, шуңа күрә шушында эшләнелде. Ачылышка кадәр җитәкчеләр авыл җирлекләре башлыклары, медицина хезмәткәрләре белән очрашты. Бу аңлашыла да, ярдәмгә мохтаҗ кешеләрнең күпчелеге авыл җирендә яши. Сүз бу бүлмә аның мөһимлеге хакында барды. Җирлектә яшәүче халыкка аңлатырга, мәгълүматлары җиткергә кушылды. Сейчас вам повезло. Вот первый такой кабинет, который вы помощь этого кабинета однозначно почувствуете по родным, по близким, по знакомым, по людям, которые сюда будут обращаться и которые будут говорить спасибо и этому кабинету, и Владимиру Владимировичу, и вам вместе всем, потому что вообще этот кабинет для того, чтобы работал эффективно, всегда нужна помощь. Мне очень сразу понравилось, человек горит в своем деле. И когда он предложил внедрить именно на уровне села такое начинание, мы, ничтожно сумнящиеся, сразу поддержали это направление, зная, что на селе остается такая небольшая прослойка нашего населения, которая не охвачена нашим вниманием. Татарстан буенча исәпләгәндә бу хезмәткә 6 меңләп кеше мохтаҗлык белдергән. Бүлмәнең ачылышында бу саннар да телгә алынды. Пилот режимда Байлар сабасында һәм 16 март көнне Кукмара районында ачыла. Расим Галич, Бекзур Ахмад Сызгад, то, что поддержали вот эту инициативу в числе первых, и первая реализация такого проекта прошла именно на Сальдинской земле. У нас нет шансов на то, что это дело провалится. Все будет работать, я уверен в этом, и будет работать блестяще. Спасибо, Владимир Владимирович, вам, спасибо вашему коллективу, спасибо всем, кто вас поддержал. Я просто очень надеюсь, что этот кабинет будет иметь очень много тех добрых друзей, которые всегда готовы будут прийти на помощь людям. Ради людей мы и открываем этот кабинет. Кызыл тасма киселгәннән соң кунаклар бүлмә эченә үтте. Биредәге җайланмалар белән танышып, медицина персоналы белән аралашу булды. Хәзер төп максат бу хезмәтне дәвамлы һәм сыйфатлы итү. Сәламәтлек өлкәсендәге башка төрле темаларга фикер алышу район хакимият бинасының утырышлар залында дәвам итте. Биредә еллык эшчәнлеккә йомгак ясау, яңа 2020 елга бурычлар кую булды. Сәламәтлек, демография, өлкән буын, сәламәтлекне ныгыту һәм башка дәүләт проектларының чынга ашырылуы район үзәк хастаханәсенең еллык эшчәнлеге буенча баш табиб Марат Юсупов сөйләде. Шәмәрдән табиблык участогы, балалар стоматологиясе, хәрәкәт медицина үзәгенең эшчәнлеге буенча да доклад
максатлар тыңланды. Төп максат авыруны вакытында ачыклау һәм аны тиешле дәрәҗәдә дәвалау. 2019 елда 5229 кеше диспансеризация узган. 231 улы яшьтәге кешедә беренче тапкыр авыру барлыгы ачыкланган. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев аеруча онкология һәм йөрәк кан тамыры авыруларын вакытында дәвалый башларга кирәк дигән фикердә. Чөнки вафат булучыларның күпчелеге нәкъ менә алар тәшкил итә. Районда эчәк, ашказаны, яман шише беренче урында. Район башлыгы Рәис Миннаханов халыкта ширин качырган үлгән дип әйтәләр. Һәр пациентны ныклы контрольгә алыгыз. Аларның сәламәтлеге сезнең кулда. Бер елмаюыгыз да терелтә ала дип мөрәҗәгать итте. Киңәшмә соңында озак еллар хезмәт куйган, яхшы күрсәткечләргә ирешкән медицина хезмәткәрләренә чәчәк бәйләмнәре, мактау грамоталары тапшырылды. Узган атнада Дрезден техник университетының урман бүлеге галимнәре Татарстанга эш сәфәре белән килде. Татарстан урман хуҗалыгы министрлыгында ике як усак утыртмаларында тотрыклы урман хуҗалыгын алып бару концепциясын эшләү һәм аларны Татарстан Республикасында куллану дигән Астат проектын гамәлгә ашыру турында фикер алышты. Кунаклар Соба районына да сәяхәт кылды. Профессор Юрген Преч җитәкчелегендәге университет делегациясе лесхоз бистәсендә урнашкан селекциялык үзәге эшчәнлеге белән якыннан танышты. Урман хуҗалыгы турында видеофильм, агачтан җитештерелгән продукцияләр күргәзмәсе аларда зур кызыксыну уятты. Аеруча усак агачын үстерү, утыртмаларыннан файдалану, аннан продукция җитештерү алымнары хакында тәҗрибә уртаклашу аларның төп максаты. Мы хотели посмотреть это питомник, значит, это лесосеменное производство семян, растения, поскольку в Германии таких мало, или вообще в таком масштабе нет такого завода, как здесь. И мы хотели посмотреть, какая технология, сколько там человек работает и какой результат там есть. Табигый шартларда усак агачы куллану өчен сыйфатлы булып үсми, аларда гадәттә чирек хасил була. Авыруларга бирешми торган усак утыртмаларын үрчетү эше бүген көн кадагында. Сейчас в Республике Татарстан практически каждое лесничество страдает от того, что есть огромные площади, занятые осинниками, которые по большинству своему гнилые и имеют малую потребность со стороны промышленных производств. Поэтому мы сюда прибыли для того, чтобы разработать некую концепцию по улучшению, во-первых, породного состава, может быть, на уровне генной инженерии, и предложить технологии, которые позволили бы использовать сейчас та древесина, которая в наличии, для промышленного производства с целью повышения экологической устойчивости лесных насаждений Республики Татарстан, экономической эффективности, ну и, конечно, социальной, потому что это рабочие места. Соба урман хуҗалыгының чиста нык агачлар үстерүдә тәҗрибәсе зур. Шул исәптән усак агачын үстерүдә дә. Бүгенге көндә селекциялык үзәге лаборатория хезмәткәрләре шытып чыккан яшь кәлшәләрне үрчетү белән шөгыльләнә. Ә теплицада инде күчереп утырту эшләре бара. Һәрбер эш этаплап башкарыла. Ә менә 3-4 айлык үсентеләр ачык җиргә утырту стадиясына җиткән. Усак кәлшәләре аерым теплицаны били. Безнең урманда инде усак агачы үсми түгел, үсә. Аның инде безнең урманда үсә торганнары ишешерек, или гөмбәләгән була. Шуңа күрә менә без монда инвитер лабораториясе безнең инде үзебезнең докторыбыз, профессорыбыз Ахмадулла Газизуллин оештырган иде. Шунда менә бүген көндә без инде үзебезнең эшчәнлегне оештырып, шушы чиста усактан инде ул плюсовой агачлардан дип әйтик, инвитер лабораториясе бит инде бөреләрдән яхшы сыйфатлы чирми торган усак агачы үстерәбез. Инде менә бүген килгән безнең делегациялар, кунаклар да инде алар да шуның буенча шөгыльләнә. Менә бүген ике арада безнең инде үзебезнең сөйләшүләр, килешүләр барыла бит. Инде безнең менә үзебезнең инде утырткан усак агачын үстерә торган җирләребез урманда да, басу буйларында да бар инде 500 гектарга якын. Бүген көнгә менә безнең үзебезнең чиста усактан Иштуган бистәсендә анда инде безнең производство оештырылды. Анда ашау Кытайларга дибез бит инде, алар таяк белән ашыйлар. Менә шунда производство бүген көндә эшли. Менә шуңа инде без чиста чирми торган, гөмбәләми торган усак агачы үстерү буенча бүген үзебездә менә ныклы шундый сөйләшүләр алып барачакбыз. Германия галимнәре теплицаларны, орлыкларны чыныктыру һәм үстерү полигонын, аларны саклау өчен суыту корпусын һәм үзәкнең башка бүлмәләрен карады. Шулай ук алар агач эшкәртү комбинатында, дендрология бакчасында, чәй йортында һәм урман хуҗалыгы тарихы музеенда да булдылар.
Календарь битләренә күз салсак, бу атнаның якшәмбесендә халыкка көн күреш хезмәте күрсәтү һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Районыбызда эшләп килүче әлеге тармак ир-атлары һәм хатын-кызлары ел әйләнәсендә безнең күз алдында. Алар җыештыралар, яшелләндерәләр, сулы итәләр, җылыталар, халык өчен диеп тырышалар. Киләсе хәбәребездә аларның эшчәнлеге белән якыннанрак танышырбыз. 1956 елда нигез салынган Саба күп тармаклы предприятиесенең торак коммуналь хуҗалыгы эшчәнлегеннән башка районыбызның яшәешен күз алдына да китереп булмый. Әлеге оешма район үзәге байлар сабасына һәм 11 авыл җирлегенә хезмәт күрсәтә. 80ннән артык кеше эшләгән коллектив эшчәнлегенә яшәешебезнең уңайлы, җирлегебезнең чиста, матур булуы да бәйле. Безнең оешманың битен төп эшчәнлеге булып тора халыкка хезмәт күрсәтү. Булмасын ул җылылык тармагы, су белән тәэмин итү, канализация, каты көнкүреш тармакларын чыгару, вакытында чыгарып урнаштырып бару. Сабабызны менә әйтеп кенә күрсәттем, кышкы айларда кардан арындыру тротуарларны, җәйге айларда яшелләндерү, чис тарту, агачлар утырту, формировать итү, аларны кисеп матурлап тору, кустарникларны үзегез күрәсез менә безнең агачлар гына да бер урамда шарагой үсеп утыралар. Икенче урамда менә мәктәп ягында, одаренный мәктәп ягында. Алар уже как живой изгород шокмаклы киселгән. Тукайның бер башы бер төрле, Шәмәрдән башы яңадан менә икенче төрле шокмаклы киселгән. Кустарниклар бу һәр вакыт, һәр даим живой изгород булып киселеп тора. Менә бу эшләр бүгенге көндә дә башланып китте. Булар безнең кызлардан бик нык осталык, пөхтәлек сорый торган эшләр. Менә хәзер инде безнең һәрбер эшебез конкурс аша эшләнелә бит инде. Любой оешмада шулай инде ул. Менә бүгенге көндә конкурс утып без шушы Саба эчендәге агачларның ул 2 этапка бүленгән. Беренче этабы менә бүген иртәгә инде төгәллибез Алла бирсә. Бу формировка, агачларны формировать итү дип атала. Каты көнкүреш калдыкларын түгү оешма тарафыннан ныклы контрольдә. Аларның техникалары көн сайын Саба эчендә һәм айга 2 тапкыр график нигезендә авылларда йөреп шүп җыя. Шулай халыкны сыйфатлы су белән тәэмин итүдә мөһим бурычларның берсе булып тора. Авылларда основной шүп чыгарабыз һәм су белән, сыйфатлы су белән тәэмин итәбез. Быел Урта Саба авылына яңа трасса сузылды. Башнар урнаштырылып, менә санитарный зона ясалды. Хәзер шуңа быел эшлибез, документлар җыя башладык инде лицензияларга. Юлбат авылының теге яңа төзелгән ягы инде, анда безнең басымы җитмидер, мәктәпкә дә басым җитмидер. Яңа башня куеп, санитарный зоналар иттереп, ул якта эшләнелде Юлбат авылында. Быел инде планлаштырабыз менә шу Мамалай Шишмәдән инде башыннар куеп, Мамалай авылына аның 2 урамы кергән теге, бер урамында аларның бөтенләй дә сулары юк пока. Икенче урамда теге трубаларын начар. Менә быел Мамалайга дип планлаштырып торабыз Алла бирсә. Менә без бүгенге көндә ел сайын берәр каптаж эшләп барабыз. Каптаж дигән сүз инде ул Шишмәдән халыкка су белән тәэмин итү. Менә иң теге безнең булырга тиеш бит инде 5тән 7гә максимум 8 инде катылык буенча төрле авылда төрлечә без аны ай сайын алып барабыз анализларны инде. Менә былтыр эшләдек без югары симеткә, аның 12 катылыгы. Ул теге санпин нормаларыннан югары инде. Анда менә халыкка Шишмәдән су каптаж ясап Шишмәдән тәэмин иттек халыкка ишүне инде. Менә мин бүгенге көндә 8 авылда Шишмәдән су бирәм. Быел менә планлаштырабыз Мәрттен Токтар ягына чөбинде тоже, аның тоже катылыгы 10. Онда каптаж ясыйбыз Алла бирсә. Саба торак коммуналь хуҗалыгында эшләүчеләрнең эш сәгатьләре барыбызныкыннан да иртә башлана. Халык эшкә барырга чыкканда урамнар ялт итеп тора. Кыш булса, юллар иртәнге сәгатьләрдә үк ачылган була. Иртәнге 7дәге планеркада көндәлек бурычлар билгеләп куела һәм һәр көнне хезмәтне саклау, техника куркынычсызлыгы беренче урында тора. Кышкы айларда инде безнең көндәлек менә 15 техника Саба урамыннан каршы тарталар инде. Шул иртә баштан сәгать 4тә чыгалар бөтенесе. Иртәнге нәрәт инде безнең сәгать 4тә башлана, һәрберсе путевкалар алып, медосмотр узып эшкә чыгып китәләр. Аннары инде бүтән шүп машиналары 8 чарта чыгалар инде. Шул бүгенге көндә безнең Саба эчендә агачларны тигезләп кисү бара. Инде беренче этабын Алла бирсә тәмамларга батнарда. Анда безнең Тополь агасы, Миләш агачларын матурлап кисеп торабыз инде. Шул коллектив бик әйбәт,
яшьләр дә бик күп, олы яшьтәгеләр дә, Аллаһка шөкер, бер-беребезне аңлап эшлибез. Хатын-кызлар да безнең бит күп тармаклы оешма. Монда бер генә эш түгел, теге бер-берсенә ярдәмләшеп эшләп торалар инде. Саба трак коммуналь хуҗалыгында эшләүчеләр хезмәттә бердәм булган кебек, спортта да, үз эшен сәнгатьтә дә сынатмыйлар. Әлеге оешмада озак еллар эшләүче Мәүлид Тимербаев та безнең коллектив иң яхшысы дигән фикердә тора. Мин инде монда күптәннән эшлим. Башта дизельдә эшләдем, аннары грейдерда эшләдем, хәзер машинада эшлим. Күп инде елын точно әйтә алмыйм. Без көн саен менә шүп җыярга 6-дан чыгып китәбез. 5-нче яртыда хәлек. Ял көнендә эшлибез, бәйрәмдә дә эшлибез. Семья ияләнә инде, ияләнә. Бик әйбәт коллектив, бик әйбәт, бер-беребезгә ярдәм итеп, ярдәмчел. Нәрсә эшләргә кушсаң да, булышырга кушсаң да ярдәм итәләр, бик ярдәмчел. Бик әйбәт коллектив, мондый коллектив бүтән җирдә юктыр дип уйлыйм. Концертлар, театрлар куябыз. Үзебезнең коллектив белән инде һәрбер елны менә быел концерт куйдык. Иде Мишән авылында бик күңелле булды. Һәрбер елны шундый концертлар оештырабыз, театрда була. Анда да катнашабыз. Саба урамнарын кулашлаган меңләгән агачлар да коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре тарафыннан ел әйләнә тәрбиядә. Бу көннәрдә аларны кисү, формалаштыру эшләре башкарыла. Һәммәбезгә дә мәгълүм, бүгенге заманны уңайлы шартларына кинәнеп яшәү коммуналь хуҗалык хезмәткәрләреннән башка һич мөмкин түгел. Яктылыкка, җылылыкка, чисталыкка, пөхтәлеккә ирешеп тормыш алып бару өчен әлеге өлкәдә эшләүче һәркемнең тырышлыгы, күңел җылысы, эшкә намуслы карашы кирәк. Район җирлегендә яшәүчеләр коммуналь хезмәткәрләрнең үз эшләренә карата күркәм сыйфатларын көндә күрә, фидакар хезмәтләрен таный һәм бу очракта айлык түләүләрне вакытында түләү турында да әйтеп үтәргә кирәк. Хезмәт күрсәткәч акча түләргә кирәк. Менә бар инде, мин гел әйтәм инде, бар төрле категория кешеләр. Аның түләүчесе где-то бер 95-96% даими түләп бара. Аларга мин рәхмәтле генә. Калган менә 3 төрле категория белән мин түләүчеләр, менә бер төрле категориясе безнең уведомлениене көтеп тора. Менә сезнең шуның хәтле әҗәтегез җыелды, түләгез дип. Шуннан соң түли. 3нче категория кешеләр. Менә хәгел шакката судтан судка гына бара. Судка бирәбез. Судтан соң яңадан акчасын алып кала. Ну судка әйткәч бит, пошлинасын яңадан артыграк түли бит инде уларны. Пошлинасын да алып кала инде суд инде. Шуңа күрә мин әйтәм инде, менә 3нче көн генә прокуратурада булдык инде, администрация, без прокуратура, аларга да бик зур рәхмәт. Менә безгә халыкны чакыртып повестка белән инде 6 шәһәр 8-зәр унарны кеше менә шунда комиссияны җыеп, менә прокуратурага чакыртып әйткәч, ну күңелсезрәк әйбер инде, менә түләмәгән, менә андый усуллар да башкарабыз дип әйтик инде. Аның өчен прокуратура безнең прокурорга бик зур рәхмәт. Безгә ярдәм итеп кенә торалар. Инде менә күңелсез булса да әйтәм инде, нишибез инде, ай сайын авылларныкында, Саба эчендә дә бер 10-ар, 15-әр, 20-шәр ай сайын кешене судка биреп барабыз. Менә алдан әйтелгән категория кешеләрне инде. 15 март календарда трак коммуналь тармак хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре дип билгеләнгән. Ел әйләнә хезмәттә булган игелекле һөнәр ияләрен бәйрәмнәре белән тәбриклибез. Киләсе көннәрегездә матур хезмәт нәтиҗәләре алып килсен. Якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, бәхеттә яшәгез. Россия Федерациясы президенты указы белән Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан юбилей медальләре әзерләнде. Бу көннәрдә алар республикадан районнарга кайтып җитеп, сугыш ветераннарына һәм тылда эшләгән фидакарларга тапшырылды. Истәлек билгесенә барлыгы 398 райондашыбыз ия булды. Безнең иҗат төркеме Икшермә авыл җирлегендә медаль тарату чарасында катнашты. Алдагы хәбәргә күз салыйк. Иске Икшермә авыл җирлегендә җиңүнең 75 еллыгы уңайы белән юбилей медален иң беренчеләрдән булып Камил Якупов кабул итте. Авылның күркәм гаиләсе бу хөрмәтләүгә иң лаеклыларның да лаеклысы. Гаилә башлыгы Камил абый Бөек Ватан сугышы ветераны. 1943 елда хәрби хезмәткә алынып 2нче Белоруссия фронтына эләгән. Туган якларга сугыш бетеп 5 ел үткәч кенә кайта. Менә инде 63 ел алар җәмәгате Флора апа белән иңне иңгә куеп тигезлекләре белән гомер итәләр. Өйләреннән кунаклар өзелми, медаль аңа туган көнне тапшырылу белән дә истәлекле булды.
Туган көннәрең белән исәнлек саулык, тазалык, байлык. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Коддусов ветеранга тирән хөрмәт белән мактау сүзләрен әйтеп, күкрәгенә юбилей медален такты. Җирлек башлыгы Нияз Нурмөхәммәтов күчтәнәчле пакетларын тапшырды. Яшь кадетлар бүгенге якты көннәр өчен рәхмәтләргә төреп, теләкләрен әйтте. Шулай итеп, бәйрәм тантаналарында гына кия торган кәчтүмнең түшенә тагын бер медаль өстәлде. Камил абый өчен аларның һәр кайсы кадерле. Ул аларны утны суны хезмәт кырын кишеп яулый. Илләр тыныч булсын, сугышлар булмасын. Итәшеп, 62 ел яшибез. 63 ел яшибез. Үзегезнең хәлләр ничек, кәефләрегез ничек? Йөреп торасызмы? Әкрен йөрибез инде. Иде. Балалар кайтамы? Балалар кайта, менә кыз монда кайта. Кайталар, карыйлар, рәхмәт. Бүген Флёра апада медальгә ия булды. Аның тылда куйган хезмәтләренә тирән хөрмәт, ихтирам билгесе ул. Бик хөрмәтлеләр, бик зур рәхмәт бөтен җитәкчеләргә, һәрберсенә. Илләр тынычлык, бик зурлыйлар. Җирлектә тагын бер сугыш ветераны яши. Нурислам Фархулин кунакларны менә шулай урамда каршы алды. Тынгысыз карт һаман хәрәкәттә. Өй хуҗалык тирәсендә йөреп торырга ярата. Үзен зурлап килгәннәренә бик сөенде. Күчтәнәчләргә рәхмәтен әйтте. Кадет мәктәбе укучыларының котлау чыгышларын күңеле тулып тыңлады. Сез, балалар, сугыш күрмәгез диеп теләп, безне озатып калды. Иске Икшермә авыл җирлегендә җәмгысе 17 өлкәнгә юбилей медале тапшырылды. Кунаклар аларның һәр кайсының өенә барып, шәхсән очрашты, аралашты. Медаль ияләре булган бу ханымнар утлы елларда тылда үзләрен аямый хезмәт куючылар. Сугыш аларның бала чагын, яшьлеген урлый. Туган илгә булган мәхәббәтләре бүген дә үзләрен менә шулай көр күңелле итеп яшәтә. Бәләкәй вакыттан ук чүпләр утарга җирдек инде 4-3 классларда. Әниләр эшлидер фирмаларда ат көтәләр. Алар ат көтәргә чыгып киткәч миңа дуңгыз көттерәләр. Бер дуңгыз баласын ашасаң чамала дип чыгып китәләр. Аннан соң инде 7 классны бетергәч урман кисәргә җибәрделәр. Урман кисеп җирдек. Менә хәзер ничек яшисез? Хәзер Аллага шөкер. Бала чагалар әйбәт, Аллага шөкер, исән сау гына, тыныч кына яшәп ятабыз. Сугыш вакытында бик интектек, ачлыгында күрдек, яракышында күрдек. Ярый үлмәй калдык, Ходай Тәгалә гомерне озын биргән. Менә хәзер инде Аллага шөкер, гомерне дә биргән, сәламәтлекне дә бирде. 89 яшыма тутырам хәзер. Бик рәхәтле яшибез. Өлкәннәрнең һәр кайсының язмышы олы тарих, меңнәргә үрнәк аларлык тормыш юлы. Без аларның бөек җиңүгә керткән өлешләрен менә шулай данларга тиеш. Сугыш михнәтләрен үз җилкәләрендә татыган ветераннарыбызга да хөрмәтебез зур. Көч һәм хезмәт белән яуланган тыныч тормышыбыз артында менә шушы әби-бабайларның маңгай тире ята бит. Соба телевидениесе өчен Райля Галявина, Рөстәм Хәлилов. Ел сайын 8 март бәйрәме алдыннан районыбыздан бер төркем хатын-кызлар Татарстан Республикасы президенты белән очрашуга бара. Быелгы очрашуда ел хатын-кызы, ел ир аты, хатын-кыз карашы республика конкурсы җиңүчеләре Явлаштау авылыннан 99 яшьлек умартачы Фәүзия Сабирова, Саба район мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин, Байлар Сабасыннан эшмәкәр Лилия Вафина, Нечкәбил республика конкурсы җиңүчесе Рухсора Бердеева, без тарихта эзлебез гасыр кайтавазы гаилә тарихында дип аталган конкурс җиңүчесе Измә урта мәктәбе лаборанты Айгөл Шәйхетдиновалар катнашты. Казан каласына зур сәфәргә кузгалыр алдыннан алар Саба муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиевич Минаханов белән очраштылар. Район башлыгы җиңүчеләрне тәбрикләп, бүләкләр тапшырды. Атна информацион программабызны студияда кунак бар сәхифәсе белән дәвам итәбез. Безгә бүген Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов килде. Исәнмесез, Расих Рәхимҗанович? Хәерле кичләр, телевизор караучылар.
Сезнең белән әңгәмәбезне соңгы елларның, хәзер инде соңгы көннәрнең дип тә әйтә алабыз. Татарстан Республикасында дәүләт телләренең кулланылышы темасына багышлыйсы килә. Туган тел 1990 елның 30 августында Татарстанның дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул ителеп, анда татар теле һәм рус теле белән бер тигез дәрәҗәдәге дәүләт теле итеп игълан ителде. Шул нигездә 1992 елның 8 июлендә Татарстан Республикасы халыклары телләре турында Татарстан Республикасы законы кабул ителде. Анда татар телен дәүләт теле булуы 1992 елның 6 ноябрендә кабул ителгән, Татарстан Республикасы Конституциясендә дә беркетелде. Закон менә бүгенге көндә ни дәрәҗәдә үз куәтендә, безнең балалар туган телне ничек үзләштерәләр, Саба районы мисалы белән бәйләп аңлатып китсәгез иде. Рәхмәт чакыруларыгыз өчен. Инде менә безнең районда тулайын инде эшләп киттек. Бу закон моңарча кадәр 2017 елга кадәр бик теге безнең тара үтәлешен таләп итмәсәләр дә, менә 2017 елдан тулайыча законның үтәлешен безнең дәүләтебез таләп итә башлады. Без инде аңарча кадәр дә район утырышларыбызны бөтенесен татар телендә апарайык, чөнки безнең күпчелек депутатларыбыз татар телен беләләр, татар телендә яза да, аңлаша да беләләр бүгенге көндә. Без инде үзебезнең район сайтында да ике телдә апарабыз, бөтен чыгарыла торган карарларыбыз район советының һәм башкарма комитеты җитәкчесенең башкарма комитетыннан чыккан карарлар бөтенесе тулайынча шушы закон кысаларында кабул ителә. Ике телдә дип әйтегез, ягъни мәсәлән, алар бөтенесе нормативный хукук актлары тоже бөтенесе безнең ике телдә бүгенге көндә тиешле дәрәҗәдә кабул ителеп бара, халыкка җиткерелә. Интернет шелтәрләре тарафыннан да инде безнең тагын бер шунысын әйтеп китәргә кирәк. Безнең халык мөрәҗәгатьләре нинди телдә кеше мөрәҗәгать итсә, без шул телдә җавапларыбызны бүгенге көндә биреп барабыз. Хәзер инде менә күп кешелек эшебез шул безнең предприятиелар, учреждениеларда да менә андагы кулланучы почмаклары бар. Аларны менә тәртипкә салып бетерү өстендә эшлибез. Бүгенге көндә инде безнең бөтен урамнарыбыз ике телдә беркетмәләребезне бөтенесе таләпкә китерелгән. Авылларыбызның исемнәре бөтенесе ике телгә тәрҗемә ителгән. Бу эшләребез менә шундый рәвештә безнең бүгенге көндә бара. Рәхмәт. Инде кичә масса күләм мәгълүмат чараларыннан хәбәр итүләренчә, башкалабыз Казанда 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советының 8-нче утырышы булды. Аннан Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның дәүләт телләре мәсьәләсендә бик ялкынлы чыгышын күзәттек. Ул анда Татарстан туган телне саклау һәм үзләштерү буенча шактый тәҗрибә туплады һәм аны федерациянең башка субъектлары белән уртаклашырга әзер дигән фикерен җиткерде. Без туган телләрне өйрәнү, саклау буенча милли республикаларда тупланган проблемаларны карарга әзер. Безнең материал, исбатлау базасы бар һәм илебезнең уңышлы үсеше өчен нәрсә эшләргә кирәклеген беләбез, диде Минтимер Шәймиев. Телләрне саклау һәм үстерү өчен мөһим инструментларның берсе булып күп телле белем бирү мәктәпләре тора ала. Татарстанда мондый төрдәге беренче белем бирү комплексын 2020-2021 уку елына ачарга планлаштыралар икән. Сез менә ничек уйлыйсыз, бу мәктәп чыннан да булырмы? Була калса нинди өстенлекләре булыр? Сез менә Саба балаларының шушы мәктәптә белем алуларын теләр идегезме? Мин беренчедән бик зур рәхмәтләрне белдерәсем килә безнең беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевка һәм инде үзебезнең президентыбыз Миннеханов Рөстәм Нургалиевка, чөнки бу мәсьәләләр һәр юлы менә шушы безнең дәүләт советының утырышларында кертелә и тиешле дәрәҗәдә каралып барала. Менә инде Минтимер Шәймиев тотынган эшләрен бөтенесен тиешле дәрәҗәгә җиткереп бара. Беләбез инде без бүгенге көндә Казан шәһәрендә
Минтимир Шарипович инициативасы белән анда полилингвистик мәктәп салынып килә. Ул инде 20-21 елга сафка басырга дип. Бу мәктәп тәинде балалар телләрдә белем алачаклар. Үзенең Минтимир Шариповичның әңгәмәсендә укып чыктым. Анда ул менә дөнья көннән-көн алга бара. Без заманча шушы белемнәрдә бируне тәкъмин итәргә тиеш балаларыбызга. Чөнки әзрәк бу нидә артка, бу мәсьәләдә без әзрәк артка калсак, безнең үзебезнең Татарстаныбызда, Россия күләмендә дә без үзебез инде конкурентоспособностьбыз дип әйтикме, без аны югалтырга мөмкинбез. Мин инде бу инициативаны бик хуплыйм. Әле ул безнең Казанда гына түгел, Алабуга шәһәрендә дә ачылырга тиеш дип беләм инде мин бу полилингвистик мәктәпне. Безнең инде дөресен әйтергә кирәк, үзебезгә Саба районына килгәндә безнең шушы татар телен олимпиадаларында, халыкара олимпиадаларында һәм республика олимпиадаларында катнашып килүче укучыларыбыз тиешле дәрәҗәдәге дипломнарга, урыннарга ия булалар. Бу безнең бөтен шушы педагогик коллективларның эшчәнлеге. Аларга бик зур рәхмәт. Менә шушы балаларыбызны шушы бүгенге көндә татар теленә өйрәтәләр. Бүгенге көндә менә әйтеп киткәнемчә инде район алдынгы сафларында бара шушы олимпиада, татар теле олимпиадаларында, татар әдәбияты буенча безнең район үзен сынатмый. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк инде. Бик матур гына татар теле укытучыларыбызның да эшләре монда бик зур. Безнең агымдагы 2020 ел республикада әле туган тел елы дип тә игълан ителде. Бала тугач та үзләштерә башлаган улы хазинә ул ана теле. Халкыбыз бу телне иң татлы тел, туган тел, анам сөйләп торган тел дип тамгалаган. Ана теле аша үзләштерелгән идеяләр, белем һәм күнекмәләр хәтергә көчлерәк сеңә. Чөнки ана теле тою, сизү, йөрәк теле, рухи тамыр. Ана сүзе ахаңлы, жырлы, моңлы, поэтик, зирә һәм җитез сүз. Безнең әби бабайларыбыз татар белән саф татар телендә сөйләшүен таләп иткән. Җир шарында 5500 тел бар дип исәпләнелә. ЮНЕСКО билгеләвенчә шулардан 14 телдә дөнья халкының 70% сөйләшә. Телләр дә кешеләр кебек туа, яши һәм үлә. Россиядә үлү ихтималы булган телләр исемлеге зур. Якын киләчәктә 131 телгә юкка чыгу куркынышы яный дип шаң суга тел белгечләре. Һәм бу исемлектә татар теле юк. Әлегә дип ышанасы килә. Мәгариф өлкәсендә республика мәнфәгатьләрен Россия президенты Владимир Путинга мөрәҗәгать чагылдыру турында карар да кабул ителде. Һәм без аның чынлыкта эшләвен, гамәлдә булуын теләп калабыз. Әңгәмәгә килүегез өчен ихлас рәхмәтләребез сезгә, Расих Рахимҗанович, һәм сау булыгыз. Рәхмәт сезгә, чакыруларыгыз өчен. Бөтенебезгә дә исәнлек, саулык теләп калам. Алла бирсә, бөтенебез дә матур иттереп татарча, саф татарча сөйләшербез дип ышанып калам. Рәхмәт. Ә хәзер спорт темасына булган бер хәбәребез. Тасырның 100 районыбызның 90 яшьлек зур юбилейлар елында районыбызда тагын бер зур дәрәҗәдәге спорт чарасы үтте. 7 март көнне Собадагы Ямле Соба яр буенда Россия кубогы узды. Собалыларның җәйге триатлон ярышлары үткәрү тәҗрибәсе инде бар. Ә менә кышкы триатлон буенча әле беренче тапкыр бөтен Россия күләмендә зур ярыш оештырылды. Ачылу тантанасында мәртәбәле кунаклар Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы спорт министрлыгыннан Сергей Гудин, триатлон буенча Россия җыелма командасының баш тренеры Андрей Гудалов, кышкы триатлон буенча Европа чемпионы Светлана Соколова катнашты. Бәйгедә катнашырга дип килгән барлык спортчыларны район башлыгы Рәис Миннеханов сәламләде. Огромное спасибо, что вы приняли вызов на соревнования и приехали в наш район.
И в будущем, я думаю, с вашими предложениями улучшим это соревнование. Ну, конечно, призовой фонд не такой уж большой, но мы все-таки сколько смогли, столько помогли. Вот. Около 100 тысяч. Кышкы триатлонда көч сынашу өчен Мәскәү, Казан, Ижевск, Киров, Саратов, Кемерово, Чебоксар һәм башка шәһәрләрдән 130дан артык спортчы килгән иде. Триатлон 3 төрне: йөгерү, велосипедта һәм чоңгыда узышуны үз эченә ала. Иң элек стартка балалар һәм юниорлар басты. Аннан соң 30-50 яшьлекләр һәм ярыш элиталары үзара көч сынашты. Йөгерүгә 3 чакрым, велосипедта һәм чоңгыда узышуга 5 чакрым дистанция билгеләнде. Триатлон олимпия түре булса да, кышкы триатлон ул системага хәзергә кермәгән. Әмма төрле дәрәҗәдәге ярышларда Россия җыелма командасының уңышлары бүгенге көндә бик зур. Наша команда начала выступать в международных соревнованиях с 2006 года. Вообще зимний триатлон в России существует с 2005 года. Первые всероссийские соревнования прошли в Москве 19 марта 2005 года. И с тех пор сделали большой путь, прошли. И в настоящее время мы лидеры мирового зимнего триатлона. 8-кратный чемпион мира Павел Андреев, 2-кратные чемпионки мира Дарья Рогозина, Юлия Сурикова, чемпионки Европы. Вот сейчас здесь присутствует Соколова Светлана. В общем, все возможные титулы уже в зимнем триатлоне у нас есть. Кышкы триатлон белән Светлана Соколова нибары 2 ел ярым гына шөгыльләнә, уңышы шаккаткыч. Румыниядә узган Европа чемпионатында җиңү яулый. Аңа кадәр ул биатлонга үстенлек биргән. Собада үткән Россия кубогында да ул элит арасында җиңүче булды. Татарстан командасы өчен чыгыш ясый. Бежали 4 километра, на велосипеде ехали 8 километров и на лыжах ехали 6 километров. Там по всем, по абсолютке заняла первое место. Я здесь первый раз, здесь очень красиво, мне прям очень сильно понравилось, трасса хорошая, подготовили очень хорошо. То есть они, организаторы настроены отлично. Погода, ветер, ветер холодный очень, но мы постараемся справиться с этим ветром. Триатлонда райондашларыбыз да катнашты. Рауя Фасхетдинова исеме күпләребезгә таныш. Ул чаңгыда узышу остасы, призлы урыннардан төшми. Беренчедән менә Саба районында беренче тапкыр шушында ярыш оештырылып килә. Кызыксыну белән төштем. Карар өчен яшьләрне менә протоколда күренгәнчә анда КМСлар, мастер спортлар инде күбесе, аларның матурлыкларын карарга дип төштем. Икенчедән андары әзрәк чаңгыда йөргәнлектән инде үзебезне сынап карарга дип уйладым инде. Менә ничек килеп чыгар? Бик матур ярышалар яшьләр, бик күп килгәннәр, бик тырыш. Аерым рәвештә үзегезне велосипедта һәм йөгерүдә үзегезне сынап караганыгыз бармы? Әйе, былтыр гына безнең Саба районында шундый триатлон булды инде, йөгерү, бассейн, җәйге, әйе. Шул ком өстеннән йөгердек инде, анда дагы ауыр, ләкин рәхәт дип әйтимме? 50 яшьтән югары категорияда Рауя Фасхетдинова 2нче урын алды. Беренче урынга бу категорияда шулай ук райондашыбыз Хәния Галимуллина лаек булды. Балалар арасында Собадан Фаил Гарипов 2нче, 30-39 яшьлекләр категориясында Собадан Данил Ганиев 1нче урын алдылар. 50 яшьтән соңгылар арасында 3 призлы урында Собалылар кулында. 3тә Ильяс Шихабетдинов, 2дә Азат Дәүләтшин, 1дә Дамир Шакирҗанов. Юниорлар арасында Пермь өлкәсеннән Яна Анисимова, Чувашия Республикасыннан Данила Егоров, элитада Татарстан командасыннан Светлана Соколова һәм Красноярск өлкәсеннән Павел Андреевлар җиңүче. Бу атна менә шундый яңалыклар белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди борылыш алуын безнең киләсе атна информацион программасында карый алырсыз. Хәзер рекламага бүленеп алабыз, аннары җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.